бу. Сәлам, дуслар. Менә бу ябалак башын 280 градуска бора ала. Минем дә шулай өйрәнәсе килә, ләкин әфсеннәр булышмый. Ак ябалак тагын нәрсә эшли белә микән? Бәлки бүтән һөнәрне өйрәнә алырмын. Легилмес. Тукта. Ябалак бик яхшы ишетә. Аның ишетү сәләте мәчнекеннән 4 тапкыр яхшырак. Мәктәптә берәр сорауга җавапны белмәсәң, дустың тыныч кына пышылдый. Укытучы аны ишетми дә, шәп бит. Ләкин дустым шундый тыныч пышылдый белмидер шул. Тагын нинди осталыклары бар икән ябалакның? Тукта. Ак ябалак башка ябалаклардан аермалы буларак көндез дә күрә. Миңа бу сәләт нәрсәгә? Көндез мин болай да күрәм. Тагын. Ак ябалак ел буе диярлек дәшми. Бу сәләтне алгач, әнием шатланыр бикән. Кайвакыт күп такылдысың дип урыша бит. Юк, минем дәшми йөрисем килми. Ябалак бер тавышсыз оча ала. О, ансын мин дә булдырам. Юк, ябалакның сәләтләре миңа кирәкми. Үземнекеләре дә җиткән. Ябалак бик шәп кош, ләкин үзе турында минем кебек сөйли алмый. Ак ябалакны поляр ябалак дип тә йөртәләр. Чөнки ул төньякта тундрада яши. Гәүдәсенең озынлыгы 60-70 см. Канатларын җәеп җибәрсә, метр ярымга җитә. Авырлыгы 2-3 кг. Ябалак каруларындагы кара таплар кабатланмый. Безнең барва кызы кебек. Һәр кышта үзенчә. Ак ябалак ерткыч кош. Ул үлән ашамый. Әмма кимерүчеләрне бик ярата. Гомеренең күп вакытын булачак азыгы артыннан күзәтеп, яки йоклап үткәрә. Бала чыгару өчен йомыркаларны ябалак беркемне салмый. Шуңа да бу кошның оясында төрле зурлыктагы ябалак балалары була. Чөнки алар төрлесе төрле көндә чыга. Менә шул, бүгенгә беткән туз. Лайк куярга онытма. Беткән туз.